Эшне инде без башлап җибәрдек дип әйтә алам, чөнки Рөстәм Нургалиевич Миннихановка без хат белән мөрәҗәгать иттек. Һәм безгә хатларында алар бу эшне башлап җибәрергә ризалык бирделәр. Әгәр дә сез урын билгеләп, спонсорларны табып, артыннан йөрергә теләгегез бар икән, без сезгә каршы түгел диделәр. Әгәр менә шушы сын кую рөхсәте бирелсә, сын да куелса, аны кая урнаштырырга дип уйлыйсыз? Кайда урнаштырырга тәкъдим итәсез? Әгәр дә шушы гүзәл ханбикә безгә сын кыйла икән, ул бигрәк тә булса яхшы булыр иде Сөембикә манарасы каршысында. Чөнки Татарстан иленә килгән һәрбер кунак иң беренче Кыл Шәриф мәчетенә, Сөембикә манарасына, Кирмән янына кунакка киләләр, анда һәр вакытта да экскурсиялар оештырыла. Гүзәл ханбикәбез дә шунда басып торса, бик әйбәт булыр иде. Инде хәзер бу фикер башлана, фикер туган, күпмедер эшләр эшләнгән. Фәрит әфәнде, сезгә килергә кирәк. Сез Магнитогорскида бер татар шушы Сөембикә сынын куеп бирергә әзермен дип әйтте дип әйткән егез. Аңлатыгыз әле, ул кем ул? Нинди кеше бу? Ул күнекле сынчы Назир Гайфуллин. Ул менә аның әзер һәйкәле. Әйе, бу һәйкәлне ул ничек тәкъдим итә сезгә? Куйылганмы инде бу, әллә инде әле гипстан гына әзерләнгәнме? Ул гипста әзер, куйылмаган әле. Назир Гайфуллин әйтә, мин бу һәйкәлне бүләк итәргә әзер ди, Татарстанга бүләк итәргә әзер ди. Ул үзе бик татар җанлы кеше. Акчасы кирәк була ди, кую өчен акча кирәк булачак. Ә күпме акча таләп итәләр? Күпме акча сорыйлар? Ул әйтә, якынча 4-5 миллион кирәк булачак дип әйтә. Ягъни 4-5 миллион акча җыелса, бу сын бронзага куелып Татарстанга тапшырылачак. Шулай була инде. Инде хәзер җәмәгать, нәрсә эш, нәрсә тәгәрелеп калды? Аңлатыгыз. Акча җыярга кирәк. Хәзер тәгәрелеп калды. Менә безнең эштән инде. Хәзер без эшләргә тиеш шәһәрнең мәдәният бүлеге белән эшләргә тиеш. Һәм рөхсәт алырга тиеш, орынын билгеләргә тиеш. Шуннан соң инде җиңелрәк була, шуннан соң акча да җыярга башлап була, анда бит инде ул һәйкәлнең урынына проекты кирәк булачак, аңа да акча кирәк булачак. Аның постаменты генә бергә булырга тиеш. Ул Назир Гайфуллин әйтә, әле минем идеяде аның ике ягында ике ак барсны куярга кирәк, татар дәүләтчелегенең символлары булып, ди, шулай дип әйтә Назир Гайфуллин. Ну, хәзер бездән тора инде, хәзер акча. Без дигәнегез кем инде ул? Ну, без татар иҗтимагый үзәге, без бөтен татар халкы, һәм чөнки акча җыю татар халкыннан тора. Без дәүләттән акча алырга уйламыйбыз. Алсу ханым, менә сез шушы сынны кую өчен хәзер акча җыю эше башланды дип әйттегез. Хәтта инде банктан хисап счеты да ачкансыз. Акча килә башладымы сәңәле? Акча әле килә башламады, әмма без ерак вә якын илләрдә Татарстаннан еракта яшәгән атандашларыбызга да мөрәҗәгать итәсебез килә. Бу безнең изге бурычыбыз дип саныйм. Чөнки Сөембикә сыны казаныбызны бизәп торса, бик күңелле булыр иде. Һәм һәр татар кешесе дә моңа үзеннән өлеш кертсә, һәрбер кешегә дә бу изге вә сәваб булыр иде дип уйлыйм. Сөембикә, ерак гасырлардан килә бүген синнән кайтабыз. Син ханбикә, халкың татарларга кайтшы зинһар булып бер аваз.